Саламысыз мөхтәрәм милләттәшләр, сәләтеңне күрсәт тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Эфирда Ильяс Шәйхмәтов һәм барыгызга да яхшы кәефләр теләп, чираттагы кунагыбыз белән танышыйк. Гөлнара Усманова, 32 яшь, 10 елдан артык Шинник спорт комплексында шөгыльләнә, өстәл уеннары белән мауга, җырларга ярата. Гөлнара, исәнмесез? Исәнмесез. Үзегез турында тамашачыларыбызга сөйләп китегез әле. Минем исемем Гөлнара Усманова була. Мин гади Түбән кызы 5нче мәктәптә өйдә укыдым. Нәрсәләр белән кызыксынасыз гомумән? Мин күбрәк инде 10 елдан артык инде спорт залга йөрим. Спорт комплексы Шинникка. Шунда мин занимация итәм һәм дә инвалидларның ничек аякка басуларын, ничек занимация иткәннәрен, шөгыльләнгәннәрен бөтенсендә яздырып, башка Инстаграмдагы интеграция дигән шелтәргә шунда куям. Димәк, бу сезнең өчен әле ничектер кешеләргә дә булышу. Үзегезчә, әйме? Менә ничек башланып китте бу гомумән? 10 ел элек шөгыльләнә башлады дисез. Кем тәкъдим итте сезгә, ничек кызыксынып киттегез? Әнием мине китерде спорт комплексы Шинникка. Закиров Радик Назипичны без белеп алдык. Ул инвалидлар белән занимация итә. Һәм дә мин ул вакытта инвалид коляскада идем. Һәм шунда әни спорт комплексы Шинникка мине китерде. Радик Назипичка бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Ул иң мөһим кеше мине инвалид коляскадан торгызган. Радик Назипич булмаса, мин шул инвалид коляскада утырыр идем әле. Аллага шөкер, мин инвалид коляскадан тордым. Казанда 2019 елда мин беренче мәртәбә күрдем конкурс барасын. Анда бөтен хатын-кызлар да менә минем яшьтәгеләр, алар бөтенесе дә инвалид коляскада утыралар. Начарлары да бар, бер мин генә ходункилар белән идем. Коляска белән бармадым Казанга. Мин монда да шәһәрдә дә әйттем. Мине хәзерләгәндә конкурска, тегендә Казанда да мин репетициялар булды, теге сәхнәгә чыгарга ничек, шундый ниләр булды, репетициялар. Анда шул репетицияларда үкчәле туфли кияргә кирәк иде. Теге концерт вакытында шул көнне уверенно чыгарга дип. Мин репетицияларда ходункилардан әллә 100 мәртәбә барып төштем. Режиссер әйтте миңа, жәлләпмесең, әйтте, ничек дип белмим ансын. Ул әйтте, әйдәгез инде җафаламый кызны утыртык инвалид коляскага, хотя бы репетицияда гына булса да. Мин әйттем, мин бер генә әйттем, мин әйтәм, либо мин хәзер үкчәле туфли белән, ходунки белән репетиция итәм, и сәхнәгә чыгам, зур сәхнәгә. Либо мин Түбән Камага обратно кайтып китәм и выступать итмим әйтәм. Ярар. Сезнеңчә булдымы? Әйе, минемчә булды. Ярар, делай, что хочешь диделәр. Һәм үземчә чыктым сәхнәгә, зур сәхнәгә. Мин бик курыккан идем, теге үкчәле туфли кигәч, бер косяк булыр дип. Килеп чыктымы синең нәтиҗәдә? Бөтенесе дә барып чыкты. Бөтенесе дә как җайлап кына барып чыкты, бөтенесе дә. Җырлап та сәхнәгә чыктым. Дефиледа яңа күлмәкләр алып, дефиледа да чыктым. Иң мөһиме, мин 32 яшемә җитеп, шундый үкчәле туфлиларга басып, ходункиларга басып, зур сәхнәгә чыктым. Менә тамашачыларыбызга инде яңа гына анонс та ясап алдык. Сез әле спорт белән шөгыльләнүдән тыш, әле җырлыйсыз да, сәхнәләрдә дә чыгыш ясыйсыз. Гомумән шушы җырлау, җыр белән кызыксыну күптән килдеме сезгә? Җырлау сәләтем минем әниемнән
менендер күчкөн. Чөнки мен элек аны ул сәләтемне белмидем. Жырлый алганымны белмидем мен. Теге өйдә утырасың инде, җырчыларны тыңлап утырасың, татарча җырчыларны. Менә шулай сәхнәгә чыгарга иде дип хыялланып утыра идем инде. Үземчә җырлап, көйләп, аннан соң инде беренче җырымны теге конкурска анда заявка җибәргәндә, нәрсә эшли аласың дигәндә, мин автоматически җырлыйм дип язып куйдым. Һәм дә минем аннан соң Бу сезнең өчен тагын бер максат булды. Әйе. Шулай булды һәм Дом культурага рәхмәт, Алсу апага, Руслан Амировка зур рәхмәт, звук операторыма. Алар тиз генә миңа килешә торган җырымны тауып алып, мине өйрәтеп тиз арада яздырып без чыгыш ясадык. Бүген тамашачыларыбызга, телевизор караучыларыбызга шушы җырын тәкъдим итәбез. Сез Бүген мин яңа җырымны тәкъдим итәсем килә. Яшәргә йөрәк дигән җырны. Чөнки бу җырны мин җырчы Иркә белән сәхнәдә җырлаган идем. Шуннан соң ул минем стимул шикелле калды. Мин ул җырны башкарып чыга алырмын икән дип. Инде әйдәгез тамашачыларыбызга да шушы җырны тәкъдим итик. Bir yağımda kıya, bir yağımda ıpkın, yürekке qadalgan, ışık ötken uğun. Aradı yürek, aradı menden aradı, yıtıp zar otni, şıyıp qar otni. Min sena kerakman, bugun sen menga kerak. Yangadan yaşarga yürek, yangadan yürek. Jelletmim, kötmim yerdemler ya taraflardan. Birmeyim yürekne salıp taptarıma. Zilkilip bere şey kalmış, söz kilip bere aklanmayım. Şanğa vur günlerimi xatirden juyam. Kiseklep juyam, yürekni kiseklep juyam. Kiseklep juydım şadlıklarını da, bәхетләрне дә. Juydım kiseklep, so'qmoqlardan zo'r yo'llarga chiqar qish kerak. Olib bordi meni yurek, bordi jetaklab. Men senga kerakman, bugun sen menga kerak. Yangadan yasharga yurek, yangadan yurek. Jelletmim, kötmim yerganlar yot taraflardan. Birmeyim yürekni salıp taptarga. Rəncitməgiz kişi canın qala күңелдә. Бүген синдә бәхет куна, иртәгә миндә. Хыяллар ашаклап упкынар үтә. Мин кичәдә түгел инде яңа көн көтә. Мин сиңа кирәкмен, бүген син миңа кирәк. Яңадан яшәргә yürek, yangadan yürek. Jelletmim, kötmim yerde
şiyam Şamağır günlerimni hatırdan şuyam Kiseklep şiyam yürekni kiseklep şiyam Kiseklep şiyam yürekni kiseklep şiyam Гүлнара Фәрин рәхмәт бик зур. Инде тамашачыларыбызга да ошагандыр дип өмет итәбез. Безнең менә нәкъ телевизор караучыларыбызга нәрсә теләр идегез, нәрсә әйтер идегез менә хәзер? Беренче чиратта мин әйтер идем минем шикелле кешеләргә. Иң беренче чиратта кешеләр сезгә урамнарда кыйынсытып, авыр сүзләр әйтеп, рәнҗетеп, шулай карасалар, игътибар итмәскә һәм дә башны өскә күтәреп, алга барырга иң мөһиме елмаягыз. Бер кемгә дә сезнең проблемаларыгыз кирәк түгел. Иң мөһиме йөрәктә нәрсә бар. Рәхмәт бик зур матур теләкләр өчен. Инде мөхтәрәм тамашачылар, сезгә дә безнең кунагыбызның чыгышы ошаса, тавышларыгызны бирсәгез була. Кунагыбыз белән саубуллашабыз. Рәхмәт бик зур килгәнегез өчен. Рәхмәт бик зур. Минемчә, бүгенге тапшыруыбыз бик файдалы һәм кызыклы булды. Гадәттәгечә сездән тавышлар һәм гаризалар көтеп калабыз һәм киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз. Исән-мин булыгыз.